Балқыш фестивале ұйышқаннан берлі анда шығыш ясаушылар саны 100 меңнен артып кеткен. Фестиваль 8-ші тапқыр уза һәм 2 елға бір үткәрелә. Шуңа ул быел биек җиңүнең 80 еллыгына багышлана. Яшьләре өлкән булса да, күңелләре яшь сәхнә ветераннары белән Мөршидә Җиһан аралашып кайтты. Bir яшьлектә, bir картлыкта дигән девиз белән яши монда үзешчән артистлар. Алар әле репетиция гына ясый, тиздән сәхнәдә кыздырачак. Балкыш хәрәкәтенә бер кушылсаң аерылып була торган түгел ди ел сайын катнашучылар. Истәвенә нигезләмәдә чикләүләр юк диярлек. Бер генә шарт лаеклы ялда булу. Яшьләрне дә көнләштереп, терекемеш кебек чәчрәп торган Венера әбигә 11 майда 87 яшь тула. Җирем уже 25 ел шушында дуслык ансамбльга, анда нәрсәләр генә җырламадык без, нәрсәләр генә биймәдек, баягына выступать итмәдек. Сәйдәш мәдәни үзәгендә чыгыш ясаучылар беренче иләктән иләнгән. Хәзер икенче баскыч аша узу өчен сәхнәдә ут уйната. Балкышның төп артистлары узган гасыр чыныктырган буын вәкилләре. Иң өлкәненә 98 яшь дип белдерде фестивальне оештыручыларның берсе Хәбир Иштирәков. Фестиваль положениесе буенча, нигезләмәсе буенча, анда ансамбльдә, хорында уртача гомерзонлыгы пенсия возрасты барга тиеш. Но безнең пенсия возрасты, без калдырдык элекке пенсионный возрастка таянып, 55 яшь хатын-кызлар ансамбль хоры өчен, 60 яшендә ирләр өчен. Дилара Галиева яшьтән җырларга ярата. Казанның мәдәният йорты каршында эшләгән түгәрәкләргә йөргән, әмма конкурс сәхнәсе аеруча таләпчән. Biraz дулкынландырды. Бик күңелле фестиваль, бик тә охшады. Кайчандыр Лютия Хасанованың кружогына сольный пениега йөргән идем. Җырчыга баянчы буларак уйнаган Васил Гарифуллинга жюри бәя бирми, югыйсә шәп сыздыра. Гомумән, аккомпаниаторлар аерым бәяләнми. Димәк, 2нче елга Казан Федераль университеты данын яклап аерым катнашырга кирәк. Быел беренче тапкыр катнашам, бу инде үзенә күрә өлкәнәю билгеседер. Ләкин үзешчән сәнгатьтә беренче тапкыр түгел, яшьтән катнашып килгән һәм фестивальдә катнашучыларның күбесе алар үзешчән сәнгатьтә катнашканнар. Яшьтән, кемдер хәтта профессиональ дәрәҗәдә, шуңа күрә менә бу шөгыльләрне югалтмыйча алга таба дәвам итеп, үзләренең яшьлекләрен узайталар дип уйлыйм мин. Бу инде үзенә күрә безнең яшьлекне узайту. Яшьлеген озынайтып чыгыш ясаучылар арасында лириклар гына түгел, физиклар да бар. Сегодня мы Балкыш сәхнәсендә чыгыш ясарга ныклы әзерлек белән зур җаваплылык тыеп килдек. Конкурсны оештыручыларга бик рәхмәтлебез. Фән кешеләренә дә зур сәхнәдә чыгыш ясарга мөмкинлек бирәләр. И очень много талантливых людей. Репетиция вакытында катнашучыларның сәләтләренә сокландык. Без фәнгә дә, сәнгатькә дә гашыйк кешеләр. Конкурста катнашу өчен Булат Акуджаваның җырын сайладык. Аның тууына быел 100 ел тула. Башкарылган җырларның күбесе патриотик рухта, аерым җыр итеп тә попури буларак та тәкъдим ителде. Страна огромная, вставай на сметный бой. Все-таки идет СВО. Минем якыннарым арасында 4 кеше махсус хәрби операциядә катнаша. Җырларны аларга багышлап сайладым. Барлык солдатларның исән-сау әйләнеп кайтуларын телим. Балкыш фестивалендә быел театральләштерелгән тамаша юнәлешендәге яңа номинация кертелде. Ул һәр халыкның фольклор хәзинәсен барлауны күздә тота. Чынлап та бу безнең республика өчен искиткеч зур байлык мондый фестивальнең булуы. Ул башка җирдә мондый бардырмы, юктырмы? Менә безнең бүгенге 8нче фестивалебез. Менә мин карыйм да гаҗәпләнәм. 70-кә, 80-гә җиткән кешеләр шундый матур тавышлар белән җырлыйлар. Biz Dervişler Bistesi'nin medeniyet yurtundan Güller Tatar Halk Jır Ansambile kildik. Her birimiz jırımız bizim şatlık getirsin, bəxit getirsin, jırdığa bulup yankırasın edip aytası kile. Canımızda bulsam, gün eller
Араларында халык артисты булырдайлары да бар. Вакытында һөнәр итеп иҗат юлын сайламау кумачаулаган дип бәя бирүчеләр. Biz bütün республикабыздагы hürriyetine әйләнеп чыктык. Гаҗәеп дәрәҗәдә халыкның шушы милли маңыбызны саклап калу, инструменталь әсәрләр һәм башка костюмнарны алыйкмы. Ул уен коралларында уйнауларны, ансамбльләр, хорлар гаҗәеп дәрәҗәдә. Елына 23 мең өлкән кешенең сәләтен күрсәтергә мөмкинлек биргән гаҗәеп фестиваль Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов, район хакимиятләре, министрлыклар һәм ведомстволар ярдәме белән оештырыла. Күңелләре белән яшь булучыларны бүләкләү тантанасы 25 апрельдә филармония концертлар залында уза. Иң яхшы номерлардан төзелгән гала-концерт та быел берничә булуы ихтимал, чөнки картаерга ашыкмаган сәләтле үзешчәннәр фестивальдә елдан-ел күбрәк катнаша. Мөршидә Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.